Dürüsін etkende Россиядегі татар ауыллары турында китаплар язу бурычын моннан берничә ел элек Бөтен дөнья татар конгрессы куйган иде. Һәм шул ук елны Ульяновск татар автономиясе каршында төбәкне өйрәнүчеләр клубы оешты. Ел сайын төбәкчеләр өчен форумнарда уздырыла башлады. 5 форум узды, 100-дән артык кеше йөри, кызыксынган, язган, уйлыйбыз, качандыр да языр дип, авыл тарихын, төрле чаралар уздыру, мемориал такта эле бүтән ниләр белән. Бүгенгә әткәндә 67 татар авылының, 30-дан артык авылның тарихы уже язылган. Өлкәнең берничә татар авылы булган Мәләкәс районының Атнагыл авылы турында бу икенче китап. Аның беренчесе 2015 елда 400 данәдә басылган иде. Ул чыкканнан соң китап автор Ринат абыйга авылдашлары бик күп яңа мәгълүмат һәм фоторәсемнәр бирәләр. Шулай итеп, тагын бер китап чыга. Фотографияларны җыйдым, бөтен авыл халкыннан бик күп фотографиялар монда альбомда китапка сыймаганнары. Бик күп фотографиялар сыймады китапка. Материал тагын 1-4 китаплык. Шул кадәр байтак материал. Ну, ограничен дигән кебек. Әлбәттә, инде китапны әзерләгәндә Ринат абыйга байтак кына архивларда утырырга, музейларда булырга да туры килә. Самар архивында дөньяның ише дөньяның акчасы, Тюменьдә, Уфада, Нижний Новгородта, Мәскәүдә. Шул архивларда эшләдем. Билгеле, зак еллык зур хезмәтнең нәтиҗәсе дә куанырлык. Китапның сыйфаты гына түгел, төзелеше һәм эшләнеше дә күпләргә өлге булып тора. Иң сыйфатлы китапларның арасында менә бу китап. Бу 2023 елның беренче зур нәтиҗәсе дип әйтеләм. Курыкмыйча, беренчедән бу китапны без Татарстан фәннәр академиясенә беренче тапкыр күрсәттек уже 28 апрельдә. Галимнәрнең әйтүе буенча бу китап өчен авторга зур исем бирергә кирәк дип әйтелде. Бу инде структура, китапларны ничек язарга кирәк. Чөнки менә Ульяновскида ничә булды? 30-га якын китап чыкты. Менә Ульяновск өлкәсен караганда biz ел сайын мин санап чыктым 230-га якын китап чыгарабыз. Борынгы Сембер төбәгендә татар авыллары тарихын, аннан чыккан танылган шәхесләрнең язмышын өйрәнүдә өлкәнең Өмет газетасы да зур өлеш кертә. Татар авылларының күпчелегенең тарихлары бүгенге көннәре газетабыз битләрендә басылып та чыкты инде. Менә шушы материаллар нигезендә безнең төбәкчеләребез, краеведларыбыз үзләренең китапларын әзерлиләр һәм без аларга 30 ел элек басылган материалларыбызны эзләп табып биреп, аларга шушы китапларын әзерләргә дә ярдәм итәбез. Шунсы сөенечле өлкәнең татар авыллары турында китаплар язу эше бүгендә бик уңышлы дәвам итә. Безнең районда бер 10 татар авылы бар. Шул тарихларны китап язалар чыгаралар. Ул китапларны укытучылар, культура работниклар язалар. Районның Филипп авылы турындагы китапны җирле Аккалпак оешмасы рәисе Гөлнәфис Сахабетдинова эшли. Әлбәттә, инде күбрәге халык белән эшләп, халыкның яшәешен, тормышын, халыкның телен, гореф-гадәтләрен күрсәтү мин иң мөһимгә саныймын. Чөнки архивлардан материал алырга була. Алар бит кагаз эше. Алар кыры кагаз. Менә халыктан язып алган, халыкның тормышын чагылдырган язмаларны мин иң кыйммәтләре дип уйлыймын. Атнагыл авылына, аның кешеләренә багышланган яңа китапны тәкъдим итү кичәсенә килүчеләрнең байтагы шушы авылда туып үскән кешеләр. Ул китап минем өчен бик ценный, дисәм дә була. Ул безнең балаларыбызга калачак ул китаплар Ринат Басевичка бик зур рәхмәт. Ул безнең бөтен родословларын тапкан вана, бөтен авылның хезмәтен күрсәткән анда, бөтен халыкны күрсәткән, авылның яшь чагы, халыкның яшь чагы, авыл тулы кеше иде. Гадәттәгечә тантана барышында китапны әзерләүдә, материал җыюда катнашучыларга һәм аны бастыруда ярдәм итүчеләргә яңа китап белән бергә Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатлары да тапшырылды. Соңыннан барлык кунаклар һәм ераклардан кайткан авылдашлар аш тәлләре янында аралашып, балачак, яшьлек хатирәләр белән уртаклашты. Араларында 40-50 ел күрешмәгәннәр дә бар. Бер күрешү үзе бер гомер дип юкка гына әйтмәгәннәр шул. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.